Көзілі көңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Бақшадағы гүлге сені теңлер едім яшілігім. Гүллер күзін сарғаялар әсін мәңгі яшмейім. Әйе, бұл бүгінгі яшілік хақында түгіл, бұл біздің яшілік хақында. Бұл күндерде мен шондай ойланулар өткенлерім білен бірге яшілігім yıllarında ұрап берген күнлерім жерішінде болдым. Бұл яшіліктің матурлығын миңа бүгін яңадан көңіліме қайтарушы героимны тәқдим етермін. Заман яшілігі. Заман яшілігіне бик жеңілден түгел. Қайбір вақыт біз аларны аңламайбыз, тәнқидлейбіз, қайбір шақта қуатлейбіз. Мәселен, мен өзім шақсен білірге, алар арбасында йөрергә тырышам, төшіп қалмасқа үндеймін өзімнің шырдашларымны, замандашларымны да. Хайыр, сөзді қысқартып, героима көшик әлі диясы келе, Уфа шәһәрін гүрләтіп, инде 10 ел давамында үз өстендә эшләп, 3 ел давамында коуч буларак тренинглар үткәреп, һәм шулай ук бик кызыклы Уфа шәһәрендә бик популяр булып киткән танылган Чак-Чак дискотекасын оештырып алып баручы билгеле яшьләр арасында айрыша танылган дип әйтәсе килә Булат Мендияров белән күрешәбез. Сәлам юлларым. Исәнмесез. Хәерле сәгатьтә. Хәлләр әйбәтме? Хәлләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Безнең күпчелек өйрәнгәннәр йолдызлар күрсәтеп, күзгә күз карашып та җырчылар һәм бигрәк тә шул юнәлештә. Минем бик күптән теләгем бар иде яшьләр ягында, яшьләр күңеленә күбрәк керергә, креатив бүгенге алымнарга колак салырга һәм үземнең артта булган замандашларны да шул чакта, шул тарафка чакырырга. Мин бүген шул ярдәмгә сине чакырып китердем һәм әле Булатны, Мендияровны белмәгәннәргә якын айту ягыннан да. Отышлы булыр тапшыру киттек алайса. Иң беренче кайдан сиңа менә шундый Булат Мендияровны булдырыр өчен көч алынган, куәт алынган кичкенә чактагы кемнеңдер тәрбиясеме ул, нинди методик ысуллар белән үзеңне оештыргансың син бүгенге тренингларга хәтле җиткергәнсең. Киттек бәлки туган ягыңнан башларбыз, бәлки кем сине тәрбияләгән шуларга. Рахмат за это, Зифа. Нык приятно то, что позвали. Киттек. Әйтеп үтәсе килә, миңа ярамый урыс телендә сүзләр кулланырга, ләкин минем килгән кунакларымның алымнарына әйтелгәнбез. Терминнар төрле-төрле, яшьләр белән эшләгән яшь белгечләребезнең дә төрле-төрле алымнары бар үзләренең. Шуңа күрә күпчелек рус сүзләре кабатланса, шуңа күрә инде ишетсәгез дә бик тәнкыйтьләмәвегезне көтеп калабыз. Гафу итегез, дуслар. Как умеем, шулай сөйләшәбез инде. Татарча, русча тырышырбыз. Минем әткей, ул Ильшат, была инде, мен считаю то, что вот такое выражение есть: нет лучшего памятника отцу на земле, чем его сын деген. И әткей бик зур воспитание бирде. Ул үзе Афган сугышында соғышып қайтқан ветеран боевых действий и белги жоқтан инде ол бізге өзінің примері белән күрсәтте. Нинди булырга? Бу димәк республиканың кайсы тәңгәле нинди авылы дип тегендә сорасалар? Балташ районы, Иске Балташ авылы. Менә бит. Һәм укыган вакытта мин уйлыйм инде бу егет яхшы билгеләргә укыгандыр дип, нинди хыяллар бар иде тормышта, кайсы юллар белән китәргә иде? Әтки билек чактан укытты да, вот улым укысам бөтенләй бер әйбәт була дип. Им гомер буе отличник булдым инде. Гомер буе. Әле дә шулай була иде. Тырышабыз инде. Бер вакытны икенче курста укыганда теге фикер килде, то, что уху белән генә булдырып булмас дип, шул вакыттан инде дополнительное обучение, тренинглар үтә башладым, бизнес ягына карый башладым. Белемең буенча төп һөнәрең кем булып чыкты баштарак? Юрист, менә бит. Казан Ул да халык белән эшләргә бик кирәкле һөнәр. Айе. Аннары
параллельно киттем неге переводчик английского языка, и соңыдан уже бизнесу начал обучаться. Инглиз теле һәм шуннан эшкуарлык аралыгында син коуч дигән баскычка ничек килеп өлгәштең? Ансы инде берничә проект эшләгәч предпринимательствода эштән аңладым инде то, что надо кешеләр белән эшләргә, и шуңа по коучингу 2 мәктәпне үттем дә кешеләр белән эшли башладым как коуч. Хәзер инде син дипломлы белгеч булып, кешеләр белән эшләүне кулай күрмәгәннәр күп. Үзе белемен камилләштерә һәм үз юнәлешендә генә эшли. Синең халыкны яратума, кешеләргә ярдәм итү йөзеннәнме ныклап менә үзең белән килешү төзү. Фәкать менә шул тренинглар юлы белән алар белән аралашып, танышып, эш алып китү. Кайдан сине ни этәрде бу юлга? Бер вакытны Окша вопросын как будто бы решил, и теге дальше офиста утра идем инде без настроения. Мы там, а дальше что? Гомер буе как будто бы шундай фикель, мысль была ведь инде, то, что вот Окша заработаешь, бүтүн бир будет хорошо. Вроде бы заработал, все нормально. Теге мечтать иткән машина купил, әткәйгә ул вакытта подарил, там тоже родителей свозил 2 раза на море. И мен думаю, вот бүтүн билки чоктагы хыялларны воплотил. И что дальше? И бу коучинга, по сути, теге эштәге кризис, из-за кризиса пришел инде. Һәм шул һәрбер кешенең күңелендә булган эштәге кризислар, үзен-үзе аңламаулар, шуларга синең тренингларда кешеләр ярдәм йөзеннән нәтиҗә ясап үзләренә табыш ала башладылар. Үрнәк, шулаймы? Һәм бу юллардан чыгу юлларында син өйрәтә киләсең үзеңнең очрашу вакытларында. Һәм нәтиҗәләре канәгатьләндерәме бүген менә шул тренингларың сине? Конечно, теге күпме кризис үзен үттең, шул кризислар белән генә коуч булса да, син можешь поделиться. Синең аудитория дип әйтәйек, контингент нинди яшьләр, яшь арасы? 25, 35, 40. Һәм темалар ничек үзгәрә, ничегрәк җәлеп итәсең? Менә ниндидер вакыт аралыгында ниндидер темалар, ниндидер проект өстендә эшләп аларны җәлеп итәсең, үзгәрә киләләрме? Ничегрәк синең тәүгеләре бәлки әйтеп китәрсең? Үзем вот нинди кризис үтәм, ниндидер каждый кризис бит инде дает яңа понимание, яңа мысли, и шуңардан соң ниндидер яңа мысли остаются, и ничектер вот идеально шулай работает, то что килеләр шундый кешеләр, кемнең шундый запрос бар иштән. И мин үткән опытны мин передаю, по сути. Мин белешмәләр алган чакларда, интервьюларында, тапшыруларда син бигрәк тә энергетика белән эштәге ничек эшләргә куәтлисең, өйрәтәсең. Хәтта үземә дә бик кирәкле җирләрен кабат-кабат әйләндереп тыңладым. Без аңламыйбызмы үзебезнең, яки без тиз генә таратып бетәбезме булган, чыгарып бетәбезме энергетиканы, яки без аны куллана белмибезме, Булат? Ну, мин инде үземнең опытка опираясь әйтәләм, то, что безнең вот внимание гел постоянно внешние әйберләргә тартыла. И если бүтүн шул внимание на бер точкага җыеп, на 180 градусов разворачивать итеп үзенең күңеленә, йөрәгенә карасаң, анда теге бесконечный источник энергии сидит инде. Вот балаларны если даже смотреть, алар бит инде постоянно уйныйлар, аларның постоянная энергия. Почему? Потому что башларында просто тяжелых мыслей нету. И минем мнение буенча инде то, что бүтүн проблема из-за тяжелых мыслей. По сути, безнең гел энергия есть. Гел энергия есть, без просто теге авыр плита кебек перекрываем шул энергияны. Без үзебезгә үзебез ышанычны нык белмибез, таянмыйбыз, шулай бит. Чөнки син миңа бер мисалда аңлаттың, менә үзеңә ышанычыңны арттырырга комплекслар күп бит инде бездә, бигрәк тә авыл балаларында. Һәм шул юллардан чыгар өчен, хәтта син күптән түгел нишләгәнсең, шуны әйтеп кит әле, менә аптырарлык тыңлап үтегез булсын, чит шәһәргә барып 5 көн дәвамында караңгы зинданда утырган кебек утырып кайткансың. Ни өчен? Краснодарский крайга барып, урманда билеки өйдә 5 сутка буе нидә караңгыда утырдым, специально, чтобы бүтүн внешние отвлеченияларны алып барып инде үземә карарга. Потому что билек чакта мне интересно было, кем мин, кайдан мин килдем,
қоя мен өлгеш барашақмын. И в чем Сен өлгеш смысл? қоя барасың да білесің ме? Интересно, Қоя білмеймін. барабыз біз Болат. Білмеймін, бірсі да Білмеймісің білмеймін. ме? Алла. Шоңа енді шол зинданға бардым, Ә? чтобы разобраться. Вот. И Аллаға шүкір, нендей вот вопрослар бар, ответлар нашел. Аллаға шүкір. Вот. Жауаплар ала алдың өзіңе? Ае. Бұл сеңа ышаныш арттырды ма, күш арттырды ма өзіңе қарата? Вот үшінші күні, бірінші, екінші күн анда көбірек ұйқлайсың енді, потому что ты қоранға. Барысынан да озат болып келгеннен соң еме? Ае. Үшінші күні енді теге вот внутренний голос шол, теге білікшоқтан бит енді бізді все равно как-то воспитывают. С одной стороны, вот әткейні айтып кеттім, ол ну, күшлі күші. Но с одной стороны теге армейский офицер был очень строгий, и электанук теге ол менен наказывал енді, так скажем. И менің жаза беріп. билікшоқтан башлап шол әтки мында жоқ, но внутренний әтки башлап бит енді сейіт. Бұлай ішлема, тегіле ішлема, гіл идеальным будь деген формада. И вот үшінші күні шол образ нығзурайды енді, и ор болды, соңынан анда бит енді сопровождающий бар, проводник, шол психолог Роман есімді, вот ол келді да енді, аны білән сөйлештік, мен айтам, вот шолай, мен айтам, боштан нығзур негатив. Аның білән дә қараңғыдағына алыш беріш сөздер білән ақылық көрсін мешігіне? Қараңғыда. Һәм бұл сен нығытты ма тұрмышта міне? Ол айтты енді, сен бит ол образны өзін придумал. По сути, это ол юг. Вроде бы мына шол нық простой сөздер. Міне түрлі коучлар бар, психологлар бар. Бір-біріңізге ярдәм етесіз сіз? Конечно. Міне ол бит сен ол вақытта ярдәм еткен. Мен білем, мен бит коуч, мен көбірек білем deyip, кімгәдір тыңламышы, ишетмеші қалмышы, анықында тыңлайсыз һәм өзіңе аласың алымнарын? Конечно. Бик яхшы тулыландырасыз бір-біріңізді шулай бит. Аннары мен былай гына әйтер идем инде тапшыру аша. Әзрәк кенә елмаю йөгертергә, бигрәк җитди сөйләшәләр дияргә. Базга гына төшереп утырсаң булмый идеме? Бәлки чакта бит җәза биреп базга да төшереп утыртканда караңгы ичендә. Кирәкмәдеме? Алайда булыр икән. Кайтасың да базга төшереп утырасың. Булай инде, алайда, конечно. Әни тегене капкашын ачып кына 2 тапкыр ашарга бирә дә. Бәлки вот роман булмаса, килеп чыкмасы. Роман вовремя әйтте шул сүзләрне, булат сен бит үзең придумал ул образны. Не ышанасың ди. И мен оңладым инде то, что мен эштә үзем уйлап табам, мысли үзем ышанам. Тамашачыларны, телевизор караучыларны югалтмыйк, без әйтәбез, базга төшеп утырып, таралыша күрмәсеннәр. Юк. Әле моны ничек файдаланырга һәм ничек аны кисәтергә, кайсы ничегрәк кулланырга, әгәр дә тренингларга килсәгез, Булат аерым рәвештә сөйләр. Артабан киттек, шулай бит? Булат, менә синең бөтен якларыңда караштырам, спорт бар, сәяхәт яратасың, аннары әйтик гаилә, син әйтәсең, менә лаборатория синең зур проект бар, әйме шунда син әйтәсең, минем өчен иң кыйммәтле ценности дибез рус телендә ул гаилә. Әйдә гаиләң белән танышып китегез. Әнә тегендә кызлар да бар безнең. Үзем Балташта тудым, Иске Балташ авылында. Әниемнең исеме Назифа, ул Раевкадан инде, Әлшәй районы. Әтки Балташтан. Зур абыйым бар, Рөстәм исемле. Ул Уфада тоже тора. Ул да синең кебегрәкме? Менә шундыйрак или яки башка төрле? Ул тоже төрле обучениелар, тренинглар тоже үтте, но в основном теге менеджер по продажам кебек эшли. Шулай кешеләр белән. Үзеңнең гаилә хәлең? Мин әле вот недавно никах сделал. Бергә яшибез, иптәш кыз дип булмый инде хәзер, хәләл җифет дибез. Бәби әле юк әле бит бәби. Бәби юк. Син әзер идеңме менә бу никахка килергә, бөтен яклап үзеңне әзерләп, мин җитешкән егетмен инде өйләнергә дип. Ничә яшь дип сорыйбыз сине? 31. Әзрәк кенә, шак кына иртәрәк булса да булган, ләкин инде әлеге дә баягы шул караңгыларны чыга. Шулай бит. Аңладык, димәк, син төрле вакытта, төрле юнәлештә проектлар белән җәлеп итәсең халыкны һәм танышу юллары белән дә, килешү юллары белән дә күреп аралашып, ниндидер үзләренә яшәүгә көч алыр өчен халык җыйнала синең яныңа. Шулай бит инде. Менә әйдә шул уңайдан ук әйтеп китәйек. Кайларда адресы бармы, яки сине кайда табарга мөмкин? Сет шелтәрләр дибез, социаль шелтәрләрдә һәм тагын кайда? Яки син урынны алыштырып йөрисезме?
Болат Мендияров деп жазсалар инде Инстаграмда да, Килеп чыга. Телеграмда да килеп чыга. Чөнки безнең белән сөйләшү булганнан соң, тапшырудан соң теләк белдерүчеләр пайда булырга мөмкин. Шулай. Син йөгерү белән бик мәшгуль спортта, бу юнәлештә. Шулай ук сиңа бу марафоннар, алган максатларың шундый. Мен сине менә белешмәләр алганда бу хакта да сөйләп үтәле. Бу синең жан таләбеме? Тән таләбеме? Ул тоже менә беренче тренинг үткәч, шундый желание возникло, йөгерә башлаган. Просто көндә 6-да тора идем дә йөгерә. Бер ай үткәч инде тоттым да марафон пробежал 42 километр Казанда 15-нче елда. Соңыннан китте барды инде. Теге үземнән рухны начал проверять на практике. Ниндидер яңа китап укыдым да, мәйтәм, мин моны булдырам микән? Тагын чыгасын. Соңыннан парашюттан секерә башладым. Закаливание, теге кыш көне без сукырабыз инде. Yüzüyoruz. Моржевание. И каждый раз бит инде опять син, үзеңнең мыслями работаешь. Син һәр вакыт хәтта үзеңне менә бу парашютлар экстремаль шартларга куясың. Үз өстеңдәшләр өчен. Бәй әйтә алмыйбыз бит инде без алай халыкка. Менә сез дә шулай үзегезне куйыгыз. Моңа якынлашу юлларында, тренингларда син үз-үзеңне аңларга тырышу, һәркемнең үзенең эше, үзенең юллары дип, шулай дип бәян итәсеңме халыкка. Чөнки без сикерәбез, син дә сикер дип булмый. Менә күп кешеләр әйтәләр, коуч ул элеккерәк гипнозга да ошап китә. Кайберсе әйтәләр инде коуч белән психолог арасында алар икесе икән мин беләм. Чөнки мин белешмәләр ала киләм, белмәгән кеше әйтә, коуч үзе психолог үзе түгел, алар бер бит инде. Ана кайберләр әйтәләр, коуч инде ул психологтан аермалы буларак, ул гипнозга күбрәк елыша торганрак тренинглар булгач, син моны ничегрәк аңлатыр идең? Коуч күбрәк теге целями работает. Максатлар белән, и ушул максатларны теге киләчәк вакытка куя инде. Синең менә даваландыра торган тренингларда өлеше бармы? Даваландыра торган кемдер авырый. Авырулар шулай ук үзебезнең җитешмәгән яклардан чыга инде. Ансы да бар, ләкин физиктән бар бит әле. Давалана торган яки синең ул якка бик тартылмыйчы? Ул якны тоже карыйбыз. Вот лабораториядә ике занятия үткәрәбез. Берсе баш белән работаем, теге реклама, продвижение, икенче занятие ул полностью теге телесно ориентированная психология дип аталган. Мәсәлән, мин сиңа кыска гына сорау бирәсем килә. Менә утыралар да яшьләр шундый белгеч биредә булгач, акчам бетте, акча юк, иртәгәдән бер нәрсә дә юк, телеэкраннар янында утыра, гаиләгә ашарга юк. Иң беренче нишләргә дигән чакыру өндәү ясарга була бу вакытта. Акча вопросын акча белән нереально инде решить. Шундай пирамида Дилса дип атала инде ул, если коучингта есть. Им башта менә безнең есть слой иметь дип атала бит инде, әйме. Біз перед тем, чтобы что-то получить, надо что-то сделать. Значит, надо поменять действие, уровень действий. Уровень действий еще выше уровень навыков. А вот этих действий мен насколько эффективно делаю? Навыклар минем күчлеме или андай күчле түгелме, да? И дальше, если смотреть, а минем убеждения какие по поводу этого. Чтобы, допустим, научиться хорошо продавать, сначала надо поверить, допустить, разрешить то, что мен умею продавать. После этого идти прорабатывать навыки продаж. После этого уже хорошо продаешь, потом только деньги. Вот. А если еще самую верхушку пирамиды на Хурасан, анда стоит миссия. Миссия, а для чего мен это делаю? Для чего мен это делаю? Вот миссия это шундай бир, который коучинг деятеляринде, который выходит за рамки жизни. Вот мен это точно не сделаю во время жизни, но мен к этому иду. Теге есть притча, улитка Меккага барады инде, и по дороге үлгән, үлеп киткән инде, и сораганнар инде. Я син гомер буе бардыңсың ул дип. Но мен зато бардым дигән. Менә бит ничек. Шул инде миссия. Теге еще бер притча бар. Бер строитель кулында таш күтәреп барады инде, арыган инде бу ныгыттырып. Сорый икенче кеше сорый инде. Нәрсә эшлисең дип ул әйтә, уф, менә ди, авыр бигрәк гомер авыр, арка бетте, өйдә недовольный хатын көтә дип әйтә инде. Потом икенче кеше китеп бара. Шундый ук таш тоткан, но более-менее уже, настроение бар инде. То теге, монда инде. Аңардан шул кеше сорый инде.
сен нәрсе эшлисең деп. Икенче кеше әйтә, минем вот яраткан хатыным бар, балалар бар, вот мин стройкада эшлим, шуңа шул ташны ташыйм деп. И üçүнчү кеше шундый ук таш туткан, итеге сикирип барады инде, веш рахатландырып. И шул ук егет, шул ук кеше сорый инде, сен нәрсә эшлисең деп. Ул әйтә, мин мәчет төзим ди. Мин мәчет төзим, шуңа шул мәчеттә кешеләр үзенең рухын күтәрәчәкләр дип әйтә инде. Шуңа ди, ул понимает үзенең миссиясын, теге большое зачем. И как в свое время Ницше писал, когда у человека есть большое зачем, он выдержит любой как. Шуңа әлеге вакытта инде менә теге төрле вакыт бит инде, авыр вакыт. Шуңа тырышам инде, чтобы кешеләр үзләренең миссияларын нашли. И вот шул большое сильное зачем, шул картинканы представили, влюбились, и каждый день иртән торгач теге соединились шул картинка белән. Шуңа если шул картинка белән соединенность есть, энергия гел бар инде ул на самом деле. Менә шул урында кичектермичә сорыйсым килә, Булат Миндияровның миссиясе бу тормышта ни өчен килгәне яшәүгә. Димәк, ниндидер нәтиҗәләр ясалганнан соң син әле әйтә аласыңмы шуны? Ну, ул картинка үзгәрә ул на самом деле, но плюс-минус вот кешеләрне бергә җыеп. Димәк, миссияң, үзеңнең тормышка карашың белән миссияң да үзгәргә мөмкинме? Минем синең алга куйган максатың белән. Мнение буенча шулай. Теге каждый раз төрле вакыт уза. Димәк, мин булдыра алам дигәне өстәлсә, миссияңда көче арта кебекме? Яхшы. Булат, сәяхәтләр дип язылган белешмәләрдә күп яратасың, сәяхәт итәргә. Бу синең дөньяларны күрү теләгеме, яки анда да син нәрсәләрдер үзең өчен алу нәүбәтеннәнме? Бик яратам төрле илләрне карарга. Каждый раз төрле кешеләр белән танышасың, күрәсең, каждый илдә ничек яшәгәннәрен. И Алла Тәгалә шундый матур җир ясаган на самом деле. И бөтенебез с одной стороны разные, но такие одинаковые внутри. Такие, если в глубину кешенең эченә карасаң, каждый ниндидер үзенең эчендә сугыш алып бара против чего-то. И в то же время каждый кеше просто мәхәббәт хочет, любви хочет. Хәзерге вакытта әйтәләр, түгәрәк бер киләнде, кешеләр кирәкмәгәннәр төшеп кала. Теге хранилище дибез рус телендә, аларны әзрәк кенә яңартабыз. Элек күп кеше белән аралашулар, күмәк кешеләр арасында рәхәт, кешелектә. Хәзер киресенчә диләр. Син килешәсең бу әйбер белән? Меня вот шул фикер белән килешәлмим, потому что вот әле вакытта яшьләрне карасаң да шул ук төрле мероприятиялар уздырабыз. Шул авыр вакытта кешеләр наоборот дискотекага киләләр, шунда без таныштырабыз. Хәзер ансына барып җитәбез, тәмдерәген калдырабыз, ахырга лаборатория проекты хакында. Менә бик яңгырашлы белешмәләр алучылар да бар һәм бу проектны кабул итүчеләр дә бар. Бу хакта ни сөйләрбез? Лаборатория теге икенче хатын кебек инде минем өчен. Теге йөрәктән. Син әле беренчесенә чаккыра 31 яшьтә барлыкка килә. Лаборатория беренче хатын була әле. Алай караганда. Ул шулай инде, ул теге мучиться итеп йөрдем дә гомер буе, нәрсә эшләргә, төрле обучениялар үтеп, и ничектер моннан чыккан проект инде ул. Теге дусларны җыеп, соединять итеп, бергә максатлар куеп, бергә помогать итеп бер-беребезгә яшәргә тырышабыз. Синең бу шул үзеңнең юнәлешеңнең бөтен эшенә алган төп исеме лаборатория дип әйт. Шул аңлашылды. Шулай ук әйтергә кирәк, очрашуларда ул әле тасвирлап аңлатмалар булачак Булаттан. Шулай бит очрашуларда. Хәзер инде теге тәмле җиренә. Безнең Уфа шәһәрендә күбрәк танышулар, очрашуларга кытлык диләр. Яшьләр менә элек димләгәннәр, теге гаиләнең ата-анасы бу гаиләгә катышсын дигәннәр, бәлки ул 7 буынга кадәрлек белгәннәр бер-берсен, юньле кешегә барыр микән кызыммы, яки өйләнәсе улым әйбәтрәк кешегә булсын дип бик белешмәләр алып кына, хәзерге вакытта танышырга хәтта димчеләр дә югалды, димләшүләрнең популярлыгы да кимеде һәм танышу урыннары да социаль челтәрләрдә бик куркыныч дәрәҗәсендә
телендә дип әйтәсе килә танышулар, һәм безнең татар башкорт яшәгән безнең үзебезнең мөхиттә бик матур алымнар бар. Анда санда ишетелә, күрелә, һәм шуларның берсе төп яшьләрне җәлеп иткән соңгы аралыкта син оештырып җибәргән, Булат Миндияров оештырып җибәргән Чак-Чак дискотекасы. Ничек моңа килдең һәм бу ни өчен эш башлады? Шулай ук максаты һәм бүгенге көнне алынып барыла. Ничегрәк танышу бара, ничегрәк кавышканнар бармы? Әйдә шул турыда. Рахмат зур итеп. Бер ел элек үзеннән үзе килеп чыккан идея инде ул, тоже теге социальный сетьләрдә чыктым да, татарча сторислар записал. Соңыннан резко гына әйтәм, давайте, дуслар, бергә җыелышып, көндүз әйтәм, татар пати сделаем, теге дискотека татарча. Җыелдык та 50-60 кеше кофейняда көндүз 3-тә җыелышып бийдек. Шуңардан соң китте барды инде. Хәзер кешеләр әле әйтәчәкләр, эшләр беткән икән, көндүз 3-тә җыелышып биеп утырырга. Алай гына әйтеп булмый, бу инде танышу усулларының бер-берсенә күрештерү, белештерү усулларының берсе булып киткән. Хәзерге вакытта кичләрен оештырасыз, шулаймы? Бүгенге көндә нинди сулыш белән яши Чак-Чак дискотекасы? Ну, үткән вот Чак-Чак дискотекада уже 1500 кеше булды инде. Самый зур залда, даже приложение сделали менә танышырлар өчен. 1 ноябрь. Кулларын сорау. 1 ноябрь шул кичке форматта беренче Чак-Чак дискотека үтте. Шунда беренче вот минем знакомыйның получается дусы килгән иде, и минем хатынның подружкасы. Алар анда познакомились, и 14 февраль никах булды. И алар вот Чак-Чак дискотекада познакомились. Демәк, тарихы башланды. Битләрен яза, тарихи битләрен Чак-Чак дискотекасы. Бер яктан алганда, әйтәләр бит, менә зыялы сәхнәдә клубный дибез инде, клуб, элекке клублар клуб дип калды бит инде, авыл клублары клуб исеме белән барып оештырып калды, яшә ул татар башкорт исемлеге түгел. Ләкин шулай булып калды. Бер яктан әйтергә була, бу оештыру бик кирәк, икенче яктан күпкә шул бию киенә салындык түгел микән? Булай да күп биебез, сәхнәнең башында артистлар бии, астында кешеләр, халыклар бии, хәзер дискотекаларда да биебез дисәләр, ни белән аерыла Булат Миндияров оештырган Чак-Чак башкалардан? Без тырышабыз инде кешеләрне дискотекада дуслаштырырга, таныштырырга. На входе кем открыт знакомством яшел браслетлар раздаем, и уже по браслетам кеше белә теге знакомиться можно мою. Самый зур хоровод эшлибез, теге бергә тотынышып хоровод. Дуслык хоровода. Теге белый танец формасында метлеклар тоже проводим инде. И кеше әйткәнчә теге безнең встречалар күңелле үтә инде. И соңыннан отдельно чатлар создавать итеп кешеләр шунда танышып, бергә уже караокега йөриләр, тренируемся бергә, йөгерәбез, закаливаемся, төрле встречалар проводим. Атнасына 1-2-3 уже встреча. И бу дискотека не просто дискотека, а больше как сообщество инде, как объединение общественное. Берләштерә торган оешма. Сезне табарга шулай ук сезнең үзгәреп тора. Нинди көннәрдә кайчан буласыз социаль челтәрләр аша Чак-Чак дискотекасы шулай ук Булат Миндияровның шәхси битләрендә табарга була. Менә шулай дип куябыз. Хәзер инде тапшыру ахырына якынлашканда кыскарак сорауларга җавапларны кыска җавапларда көтәсе килә. Кешеләр белән эшләгәндә бик җаваплы бит кешеләр белән эшләү. Шулай бит. Кеше ышанычын акларга кирәк. Кеше сиңа күз төбәп килә икән, нидер авырткан җирен назлатырга гына түгел, шул юллардан чыгарга, авырлыктан чыгарга. Үзеңне син бүгенге көндә
ышанычларын акладым бер никадәр дип, ниндидер синең мисалда әйтер кешеләрең бармы? Дуслар арасында, әйе, менә мин үземнең эшемнең нәтиҗәләрен күрә башладым дип. Әйе, минем 150 примерно уже с окружения дуслар үтте. Нык күп мисаллар, примерлар, бөтенесе вот интернетта бар инде на самом деле. И дуслар үтәләр в основном киләләр. Булат сиңа катгый сораулар да бирәс килә. Менә шундый оештыру. Ни өчен кызлар эзли егетләрне? Егетләр бик сак кына эзлиләр кызларны. Шуңа күрә танышулар шигерә килә. Әйдә әйтәле кыска гына. Егетләр куркалар ниядер? Білмеймін, әлі білмеймін, да, дискотекада... Менә кызлар куркытып бетердек инде. Дискотекада нық сизелә, прям со сцены стоим, менә микрофонга берничә тапкыр әйтәбез, егетләр, өйдәгез инде, нема эшләп торасыз? Кызларга таба барырга. Әйе, кызлар жалуются еще, Булат. Элек аулак ишекләрен бәреп керә торганнар иде. Монда Булат микрофоннардан әйттереп шак кузгалта инде. Әйе, анысы нык бар, сизелә. Аннары сезгә дискотекага килгәннәр тәртипсезлекләр оешмаларында дип әйтим инде, оештырып кына түгел, менә бар бит инде клубла җирләрдә, төнге дискотекаларда, хәтта милиция хезмәткәрләрендә, хокук органнарында чакырулар бар. Сезгә бит инде сез зыялырак якка авышып үткәрергә тырышып, үрнәк булырга, шуңа күрә менә бу браслетларында таккач җаваплысыз бит инде, сез һәрбер андый тәртипсезлекләрдән читләшү акыллырак сөйләм, акыллырак ысуллар, методика дибез бит инде, кулланулар белән бәйле, шулай бит. Андый ниләр килеп чыкмыймы? Низаклар, тавышлар булмадымы? Әзмәс булай инде ул, теге бөтенләй берне без контролировать. Булдыра алмыйбыз, теге полностью бөтенләй берне контролировать. Аннары дискотекаларга хәмер төшереп, сез анда куймыйсыз бер әйбердә, килеп керергә мөмкин, ләкин ул кергәндә шулайрак кына, булайрак кына. Аннары шул теге шаткыдан ут чыгара торган егетләрдә, кызлар арасында да шундыйлар бар. Андыйлардан ничегрәк кичектерелә. Менә барабыз дип, тыйнак кына кызларыбыз, егетләребез әзерләнеп утырсалар, шул белешмәләрне биреп алыйк әле. Сез бик теге урыс телендә әйтсәк строго дип әйтәбез инде, бик катгый караштамы бу яклап. Ансын, охрана дополнительно теге фейс-контроль формасында, конечно, карыйбыз инде. Үзебез тырышабыз бит инде, без здоровый образ жизни ведем, теге шул ценностьларны транслировать, то, что без за ЗОЖ, за трезвое, за здоровое движение. Менә. Вот. Аны тырышабыз и в социальных сетях теге бергә и тренировки проводить, и спортом заниматься. Но теге бөтенләй берне контролировать не можем. Бара-бара сез шундый тыгыз күңелләренә керергә тиешсез, әгәр дә инде бу юлга башлагансыз. Сез ышандырырга тиешсез, һәммәсен тәртиплесен дә, тәртипсезен дә безгә килсәң тәртип кенә булырга тиеш дип. Һәм шуңа яшьләр омтылырга тиеш. Менә аның төп максаты. Шулай бит? Төп максаты. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, намаз ягында, дин ягында булган Булат Бинтияров, безнең нәнәләр әйтә торган иде. Җен куып йөрмәгез, клубка чыкмагыз, кышкырып көләргә ярамый, акырып җырларга ярамый, биергә ярамый, намазда булган бик тыйнак, бик шулай Коръәнне яттан укыган нәнәйләр белән үскәнбез бит инде. Шул яктан инде үзе шундый тауфиклы гына җегет булып күренә, дингә дә бик якын икәне күренеп тора диярләр тиякта. Үзе менә бу шау-шу бит инде бу дискотека. Борчымыймы күңелне азрак? Ул вопросны күп уйлыйм үзем. Но ата-бабаларны если карасаң, алар бит инде, рәхәтләндереп, баян белән җырлап, биеп, клубларда вакытны үткәргәннәр. Шуңа татар халкында, башкорт халкында җыелышып, авыр вакытларда җырлап, биеп, вакыт уздырабыз бит инде гомер буе. Шуңа минем үземнән шундый мнение инде, то что это нормально. Менә кызганычка каршы вакыт шулкадәр дә тиз үтә, ләкин мин Булат белән әле булай гына саубуллашыбыз димим, чөнки бу бер тапшыру кысаларында гына, бәлки аның яңалыклары, проектлары, яңа алымнары булган сайын әле бу тапшыруга чакыргалап алырбыз, бик кызыклы булачак, чөнки тапшыру нигезендә әгәр дә тартылсалар, үрнәкле якка, яшьләребез тәртипле якка, бу безнең дә өлешебез булып китәр дип әйтәсе килә. Шуңа күрә уңышлар сиңа һәм Булат, ни хакында әйтеп бетәр идем мин бу тапшыруда дип үзеңнең аудиторияң өчен, үзеңнең яшьләрең өчен әйтер фикерләреңне яңгыратып үт. Иң беренче чиратта дуслар рәхмәт зур иттереп кураган өчен, чын күңелдән каждому желаю теге үзегезнең йөрәкне алдатмыйча яшәргә, никогда не идти компромисс со своей душой и
искренне вот мен так считаю, то, что каждый кишинин жүрөгүндө өзүнүн жыры жырлай. Индивидуальный, уникальный жыр, мелодия, мұң играет. И көзләрне юмып, мына самый әйбәт практика, мен постоянно бүтүсүнө советую. 15 минут просто көзне юмып, мына олай взглядны на 180 градусов бұрып, өзінің жүрегіне қарап, шул жырлаган жырны ишетергә. Потому что бүтүн гомер буе эзләп йөрибез нәрсәдер, но самый эзләгән әйбер теге эчтә. И шул эчтәлек байлыкны ачып, яраткан үзебезнең уникальный, неповторимый жырны ишетеп, шул реализовательно шуны желаю. Яшәргә рәхәтләндереп, жырлап, биеп, шул канатларны ачып, тонауны әзрәк үскә күтәреп рәхәтләндереп. Булатның менә шул тәмле сүзләре арасында танауны үскәрәк күтәреп дигән ошады. Чөнки ул тапшыруның әгәр дә игътибар иткән булсагыз, берничә урында менә авыр вакытта җиңеләйтер өчен язылган җырларның берсендә минем шундый юллар бар. Авыр дисең, башың иясең, кемнәргә җиңел дисең, бер заманда да, бер елларда да беркемгә дә җиңел булмаган. Менә син әйткән авырлыкны җиңәр өчен фақат үзеңә ышаныч, кешелекне ярату, иң матур сыйфатлар һәм башкалары дигәндә инде күпчелек белешмәләр алып, Булат Миндияровның үткәргән проектлары, тәкъдим иткән проектларына якынрак елышырсыз дип каласы килә. Булатка карап, Булатның аудиториясына карап һәм телевизор караучыларыбызга карап әйтәс килә. Бүген мин бер алым яшьлек белән очраштым һәм матур итеп шигъри юллар белән башлаган идем. Хади Такташның мәхәббәт тәүбәсендә, эх, син яшьлек, тиле яшьлек, шундый кыска булып тоелдың, кичен чәчкә аттың әтаңында инде кыелдың дигән юллары әледән-әле күңел түрләрендә пәйда була. Яшьлекнең кайсысы да матур, чөнки яшь чак, матур чак, дәртле чак, әйтергә кирәк, көчле чак була. Үзегезнең вакытыгызны дип яшьләргә, кулларыгызда, күңелләрегездә сайратып калырга соңга калмагыз. Әлегә соң түгел. Һәм инде соңга калмагыз, һәр даим чыгарылышларыбызны күзгә күз карашып, тапшыруда катнашкан геройларыбызны күреп калырга да. Әгәр дә кызыксынуларыгыз арта икән, Зифа Нагаеваның шәхси бите YouTube каналында һәр даим чыгарылышта булган тапшыруларыбыз дөнья күрә килә. Әлегә сау булыгыз, киләсе күрешүләргә кадәр. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.